татар халкының, татар милләтенең һичшиксез үзенең югары уку йорты, милли университеты булырга тиеш. Чөнки үзенең үз рухында, үз мөхитендә, үз татар теле мөхитендә үстерелмәгән кадрлары булмыйча, фәннең, мәдәниятның татар телендә булып, аларның эчтәлеге дә, аларның сыйфаты да бөтен дөнья фәннәр дәрәҗәсендә булмыйча, халык, татар халкы алдынгы халыклар, башка дөнья халыклары белән бер дәрәҗәдә була алмаячак. Ул һәрвакыт икенче, өченче сортлы халык булып, башкаларга хезмәтче генә булып калачак. Шуңа күрә Милли университетның кирәген күрәм һәм әле бу милли университет төзү түгел, милли университетны торгызу дип беләм. Торгызу чөнки тарихи мәгълүматлардан билгеле булганча, әле 1135 елда ук испан сәяхәтчесе Араб Аль-Гарнати Саксын шәһәренә барган вакытта үзенең улын Биләрдә университетта укырга калдырган. Ягъни ул университет инде ул вакытта булган. Инде мин үзем шәхсән бу университетны төзүдә, торгызуда ничек катнаша алыр идем дигәндә, мин монда бер юлы ике юнәлешне күрәм. Берсе бүген инде хәзер Фәннәр академиясендә безнең татар телен компьютерларда булдыру, аны компьютерлар теле итү белән мәшгуль институтыбыз бар. Ул гамәли семиотика институты һәм бу институт тулаем шул университетта математика, информатика һәм татар теле белән бәйләнгән юнәлешне, андагы фән, практик эшләрен алып бара алам. Һәм тагын икенче юнәлеш. Ул инде сәләтле балалар белән эшләр юнәлеше. Бу университет һичшиксез ул дәрәҗәсе белән Оксфорд, Сорбонналардан ким булырга тиеш түгел. Һәм анда башта ук, кергән вакытта ук сәләтле олимпиадаларда җиңеп, үзләрен төрле фәннәрдә күрсәткән балалар укырга керергә тиеш. Менә шул балаларны барлау, туплау, аларны үстерү белән бүгенге көндә сәләт оешмасы шөгыльләнә. Ул инде тулаем бер система һәм шул система безнең милли университетның бер өлеше буларак балалар әзерләү, студентлар, абитуриентлар әзерләү системасы буларак ул безнең шунда өлешебез булачак. Biz özümüz vak халык, vak bulsak da ak халык. Biz orandan үткән чакта хайран кала бар халык. Моңа кадәр шулай булган татар Россиянең милләтләре арасында иң укымышлы, иң җитешле һәм иң үткән халык булган. Шулай булгачлар, ул тагын да шулай булып калачак. Университет ачу минем халкымның илһамын киңәйтү, интеллектуаль яктан үсешен киңәйтү өчен бик зур алга җибәрү булачак. Университет ачу әле ул бик просты гына эш түгел. Университет ачу өчен бит урамдан кешеләр җыеп булмый. Укымышлы галимнәр, исемнәре танылган галимнәрне чакырырга кирәк. Алар белән алар эшләп киткәндә генә яшьләребезгә наданлыкларын җиңеп фикер алырга мөмкин булачак. Шуңа күрә әлегә ярдәм дә кирәк. Шулай итеп килеп ярдәм дигәндә мин үзем өлкән язучы буларак инде 53 нәфис китап яздым. Алар барысы да үзмә, таптама, кыерсытма, рәнҗетмә, аларны кышаңа алып ярат дигән кисәтү белән язалар. Шулай булгач, мин үземнең белән
Çıkan kitaplarını hem çıkacak isterinde yazılıp yatkan tağın iki kitabını üst kolu bilektirip tapşırıp o üniversitenin dertlendirip, gündürlep, işlep gidiyorunda. Ну, я считаю, что создание такого университета – это очень хорошая, очень положительная и своевременная идея. И это для поднятия и роста самосознания нашего народа, это значит, подготовки там, кадров определенных в этом университете. Мне кажется, это очень назревшее и хорошее как бы, начинание. Значит, со своей стороны я готов всячески как бы в меру своих сил участвовать в этом деле, помогать. Очевидно, для этого должен быть создан какой-то оргкомитет, должны быть, наверное, какая-то создана программа по направлениям различным. Очевидно, там будет какое-то направление, касающееся искусств, не только там гуманитарных наук, да, но и искусства. И в этом направлении я готов приложить все силы, чтобы как бы, поставить это направление на должный уровень и приложить все свои усилия в деле воспитания. Если там будет молодежи, то молодежи.